Игенчеләр язгы кыр эшләренең башлануын көтә. Актаныш районында кыр эшләренә әзерлек көзен уңышны җыеп алып, амбарларга урнаштыргач ук башланган иде. Актаныштан безнең чираттагы репортаж. Язның bir көне елны туйдыра. Башак хуҗалыгы игенчеләре әлеге гыйбарәгә турылыклы. Район хуҗалыклары җитәкчеләре, агрономнар, инженер-механиклар биредә узган күргәзмә семинарда ел дәвамында ирешелгән уңышлар, яңартылган техника, машина паркы, терлекчелектә төзелеш барышы белән танышты. Техник яктан теге бу эшләй башлаганда еллар кебек түгел, әнә былтыр без Актаныш агрофирмасын караган иде, бу елда башак хуҗалыгында görünüp tara texnik yaktan hazırlıkla nişik in derecede ikene. Жыл инде Xudoy nişik bilse şolay kiler indi, onu bedellerini maşlatalmayız. Şuna göre biz en naşar variantlara hazır bulunğa deyişinde. Башак хуҗалыгында сыерлардан көнлек савымны 20 тоннага җиткерүне максат иткәннәр. Илюс Ярмиев хуҗалык белән икенче елын гына идарә итсә дә, үзгәрешләр, үсеш саннары күз алдында. Семинарда катнашучылар машина трактор паркында, орлык складларында, төгермәндә булып, яңалыкларны күргәч, ак көнләшү белән көнләшүләрен яшермәде. Келешекке дөрес итеп туплануны ясарsak, общий сыер көтүенә шул өметебез бар инде. Сәламәт убедин сәламәтләндерү беренчедән, икенчедән инде ул теге хуҗалыкка өстәмәлеге акчасы, сөттән кергән акчасы инде. Шуңа иң беренче сәламәтлек турында уйларга кирәк, малның без шуның өстендә эшләйбез бу көндә. Хуҗалыкта сыерларда лейкозны бөтенләй бетерү чаралары да күрелгән. Сөт җитештерүдә алдынгылыкка чыгу белән беррәттән сәламәт маллар асрау турында да җитди кайгырталар. Харис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге.